Пионер әзірме? Һәр вақыт әзір. Қазанның пионер урамындағы ишік алдыда бүгін инде әзір. Мұндағы йортлар узған ғасырның 60-ші елларында барлыққа келе. Һәм шул вақыттан берле мұнда капиталь ремонт башқарылмый. Ремонт эшләре Совет районының Попов, Кирпичников һәм журналистлар урамнары ишек алдында бір юлы бара. Аны 15 хрущевка йортта яшәүче 2000-нән артык кеше 60 ел буе көткән. Ишек аллары президент программасы буенча яңартылды. Димәк, кабул итәргә дә Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Аны зурлар да Сабыйлар да сәламли. Барысы да үзгәрде. Bütün җирдә якты, яшеллек, гүзәллек, балалар шатлана, менә балаларга площадкалар bütün җирдә. Ну, бик матур инде, бик матур. Элек инде. Элек инде авыл түгел икән, хәзер совсем икенче. Бурындыклар, качеллар, скамьялар, чәчәкләр, бөтенесе матур инде, матур. Киш белән җиргәндә дә безгә матур итеп утларны ясап бирделәр. Балалар белән рәхәтләнеп кишендә йөреп керәбез. Бик уңайлы. Ремонт майда башлана. Хәзер 4 ишек алды үзара җәяүлеләр сукмагы белән тоташтырылган. Һәр берсендә олылар һәм балалар өчен дә мөмкинлекләр бар. Яңа асфальт, тротуарлар салына, 70 машина сыйдырышлы парковка төзелә. Шулай ук халык үтенече буенча яңгыр сулары өчен канал казыйлар. Что было на этой территории, честно говоря, это просто кошмар. Монда элек котышкыш иде, бик караңгы, асфальтлар да шыкырланып беткән иде. Хәзер исә халык тротуарлар буенча йөри һәм бу юллар бөтен кварталны берләштереп тора. Бик зур рәхмәт әйтәм эшләгән кешеләргә, исәнлек, саулык аларга, Ходаем ярдәм бирсен дальше шулай эшләргә. То, что красиво, бесспорно. Такого нет, это уже факт. Но одна просьба. Бережно относиться. Рөстәм Миңнеханов килешкә бу йортта яшәүчеләр ишек алды бәйрәме ясады. Урамда чын үзебезчә татарча итеп кыймак пешергәннәр. Башта алар президентны, аннары ул яшәүчеләрне сыйлады. Быел безнең ишек алды программасы буенча Татарстанда 1200, Казанда 266 ишек алды төзекләндереләчәк. Бу эшләргә республика бюджетыннан 9 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.